Ознакайда фармаси компаниясының яңа офисы ачыла. Хуҗасы Маргарита Камалетдинова. 25 ел башкорт ярдәм станциясында фельдшер булып эшләдем. Аннан соң кабул итү бүлегендә ЦРБның өлкән шәфкать туташы булып эшләдем. Менә шундый җаваплы җирләрдә эшләп пенсияга китеп, менә лаеклы ялга китеп, мин менә ничектер Аллаһ Тәгалә кушуы беләндерме кирип киттем фармасига. Булгыр 11 урамында йортында урнашкан офисны ачып җибәрдем. Монда безнең кешеләрнең менә заказ биргән товарлары кайтачак, продукциялар, мин аларны алып кайтып, моннан өләшәм. Һәм инде продукция белән танышыр өчен дә безнең монда килергә була. Минем эш сәгатьләре кешегә уңайлы җайлашкан. Дүшәмбе көнне кичке 4-тән кичке 7-гә хәтле эшлим. Чәршәмбе көнне иртәнге 8-дән 11-гә кадәр эшлим. Пәнҗешәмбе көнне кичке 4-тән 7-гә хәтле эшлим. Кеше эштән кайтканда да җайлы булсын өчен керергә. Биредә сылана торган гелләр, чәч, савыт, кер юу, шәхси гигиена чаралары, декоратив косметика сатыла. Бар товарлар натураль, химиясез, хәләл сертификатларга ия. Фармаси компаниясына төрек фармацевты Җәүдәт Туна нигез салган. Безнең компаниябызга язылу, регистрация узу бушлай. Бер дә куркасы түгел, аңарга акча сорамыйлар. Бер нинди йөкләмәләр юк. Менә фәлән меңгә товар алырга кирәк икән дигән йөкләмәләр дә юк бездә. Һәркем үзенә көнкүреш, кулланыш әйберләрен генә ала ала, кирәк әйберләрен генә. 10 декабрь көнне безнең менә тантаналы ачылу була безнең офисыбызның. Көндезге 11-дә рәхим итегез. Безнең компания беренче әйбер алганнан ук менә 30% ташламаны сразу бирә. Аннан соң сез инде язылып беренче көн ала башлагач, ул ташлама тагын да зурая. Һәм ул безнең ярты, менә 50%-ка да һәм аннан да күбрәккә дә җитә. Шуңа курыкмыйча килегез, язылыгыз, кулланыгыз яхшы продукция белән үзебезнең сәламәтлегебез өчен.